Менә сез гербарий күрдек дидегез. Суык каршы. Гербарийны жыялар күрмиле. Siz bitin. Yana давно уже кивок бирдилер, әйдә инде. Мен менә Шоракай авылына килеп, Ну апа, кем инде шунда эшкә диләне ала? Менә инде җитешмәдә калдык. Соңга калдык. Анда уже биткән. Сәлам дуслар, без бүләк лагерында яу итәбез. Ниһаять, Шуракай авылына экспедицияга килдек. Минем артымда Шуракай авылының мәктәбе. Әйдәгез, аның музеена кирик. Бу икенче локация Шоракай авылының мәдәният йорты. Безнең төркем кирип китте инде. Ә без һаман да соңга калып йөрибез. Әйдәгез әле безгә кирип карыйк. Менә инде бетте. Ә без җитешмәй калдык. Комментарий булса да алыйк инде. Малайлар, сезнең исемегез ничек? Минеке Султанов Альмир, минеке Галимов Хадил. Бу мәдәният йортында нәрсәләр күрдегез? Без менә бу Шоракай авылында мәдән йортында картасын күрдек Шоракай авылының, тагын кайда нәрсә урнашканын белдек. Ярый, тагын. Музейда экспонатлар күрдек, мамыт теше, тагын күбәйбер. Бик әйбәт тыңлагансыз, малайлар. Рәхмәт зур. Бу Рамис Илгизович тарих укытучысы. Ул Шуракай авылында укыган. Ул экспедиция турында сөйләшәк. Әйе, бүген без Шуракай, Әгбәс һәм Җылан җирлегендә инде безнең экспедиция нәрсәгә оештырыла. Бу безнең район тарафыннан, мәктәп, гимназия тарафыннан эшләнгән әйбер. Шулай ук бүләк лагере тарафыннан эшләнгән әйбер. Бу безнең Сөн буе ярындагы, кырындагы авыллар турындагы экспедиция. Бу безнең башланып китте иң беренче Кәскәй авылыннан. Хәзер инде бүгенге көндә без сезнең белән Шуракай, Әгбәс һәм Җылан җирлегендә. Инде бу безнең Актаныш районының шиге. Бер яктан Әгбәс ягыннан безнең Мөслим районы, икенче яктан Сөннең икенче ягы ул безнең Башкирия. Инде быелгы экспедиция безнең Сөн буе буенча барачак. Икенче елга инде безнең планнарда Алла берсә килеп чыкса, уйбар инде Идел буе ярындагы авылларны, андагы җирлекләрне карап йөрү. Әһәмият безнең төп цель бу экспедицияда инде авылларның тарихын, Актаныш районының тарихын белү, өйрәнү, яшьләргә өйрәтү һәм алар онытмаслык булып, кайбер авылларның бәлки инде тарихы булмаган авыллар да бар, аларның язылмаган авыллар да бар, аларның тарихы. Шуларны язып, төпләп инде в итоге без инде берәр китап чыгару турында да уйлыйбыз. Бу 3нче локация һәм без Иске Байсар авылында. Иске Байсар авылы минем туган авылым булып тора. Ә хәзер без сезнең белән мәдәният йорты буенча экскурсия ясыйчакбыз. Шулай ук безнең авылдан бик күп таныклы шәхесләр чыкты. Мәсәлән, Эльмира Закирова, ул Ялкынның элеккеге баш редакторы булып тора. Шулай ук Вахит Имамов, хәзерге көндә дә ул Мәдәни җомга газетасында баш мөхәррир булып эшли. Ул шулай ук публицист һәм язучы.
Бойсар авылы чыннан да танылган шәхесләргә бик бай. Мәсәлән, Лена Ганеева танылган хоккеист, Россия җыелма командасы уенчысы. Ул менә шушы йортта яши һәм Актаныш яшьләре аның белән бик горурлана. Biz indi лагердан кайттык, сез фольклорчыларны күрдегез, әйдәгез биолог белән геологларны эзләп карыйк. Егетләр, исемнәрегез ничек? Мин Айбулат. Мин Азат. Бүген сез экспедициядә булдыгыз. Сез анда нәрсәләр белдегез? Мин биология юнәлешендә экспедицияләрдә катнашам. Без бүген бик күп кызыклы әйберләр күрдек. Мәсәлән, ул аккош безнең кырга ук килеп җитте. Мәсәлән, без аны хлебсы белән ашаттык. Төрле чәчәкләр, видларны не буенча, гербариялар буенча танып белдек, танырга өйрәндек инде. Бәләкәрекләргә зурлар инде аңлаттылар, ничегрәк, кайсы үсемлекләр кайда үсә. Бик күп кызык. Менә суны пробага алдык. Шуны хәзер лабораториядә тикшереп, андан катылыгын, йомшаклыгын беләчәкбез инде. Һәм анда нинди су үсемнәре һәм хайваннар барлыгын тикшерәчәкбез. Тагын нәрсәләр күрдегез? Мен география фәне буенча экспедиция бардык. Беренче чиракта инде без көрәкләр тотып җир казырга киттек, туфракны нинди свойстволары бар икән тикшердек инде. Аннан соң тирә-юнның местностьны описывать иттек. Ничек ул шундый состояние килгәнен, бөтен әйберләрне изучать итеп чыктык. Һава торышын карадык инде. Менә сез гербарий җыйдык дидегез, сулыклар күрдек дидегез. Менә егетләр буларак сезгә ул эш ошыймы? Миңа мәсәлән кызык, чөнки мин кичкенә чактан ук биология фәне белән кызыксынадыр. Мин биология фәненнән Всероссийская олимпиададан республиканский этабында победительдә. Миңа бу эш бик ошый. Ә сиңа? Миңа да ошый, чөнки мин Актаныш баласы түгел, миңа да инде мондагы авылларны күрү, ничек кешеләр яшәгән күрү бигрәк кызыклы инде. Сезгә лагерь ошыймы? Лагерь безгә бик ошый. Әлбәттә ошый. Ә сезгә лагерьнең нәрсәсе ошый? Дискотека. Шуның белән безнең репортаж тамам. Сезгә кызык булгандыр дип ышанып калабыз. Пока-пока.